Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Бүгінгі тапшыруның төп темалары хакында. Суд приставлары янына эшкә барган кебек йөриләр. Шәһәрдәшләр чиратлардан зорланып, кайнар элемтәгә шалтыратты. Ялган алкогольне махсус система шундуктанып алачак. Яңа елдан ЕГАИС гамәлгә кертелә. Шалыда котыру авырулы эт баласы табылды. Ул эт баласын ветеринар лечебницага алып килгәч, эт баласы үлде. Авырудан ничек сакланырга хәбәрчебез ачыклады. Мастеровой сәхнәсендә янгын. Актерларга да, тамашачыларга да тиз арада эвакуацияләнергә туры килде. Әшәле татар драма театры кунаклар һәм бүләкләр кабул итте. Тагын да иҗади уңышлар насип булсын. Суд приставлары янына көн сайын эшкә барган кебек йөрим. Чиратларның очы-кырые күренми. Шәһәрдәшләр шундый эчтәлектәге хәбәрләрне редакциябезнең кайнар элемтәсенә еш калдыра. Урында хәбәрчебез дә булып кайтты. Наталья Константинова ел ярым элек танышына бурычка 75 000 сум акча биреп тора. Шуннан бирле аны күргәнем юк ди ул. Танышы эшеннән киткән, судка да килмәгән. Хәзер эш суд приставлары карамагында. Әмма хезмәткәрләр вазифаларын тиешенчә үтәми ди Наталья. Я не могла... Узган атнада пристав янында булдым. Шәршәмбе шылтыратырсың, мин барысын да белермен диде. Әмма һаман да шул килеш. Акча алып юкка чыккан ул танышым кайдадыр эшли бугай. Адресын белергә була бит инде. Суд приставы Рөстәм Шәйхәнуров аңлатма бирүдән баш тартты. Наталья кебекләр биредә коридор тулы. Кемдер тиешле алиментларын алмаган, кемдер законсыз төстә бурыч хакына тотып калынган пенсия акчасын кайтарырга омтыла. Полчаса, мы 7 часов приехали, без 15:07 стоит. Кабул итү сәгатьләре зур хәрефләр белән язылган. Сишәмбе иртәнге 9-дан көндезге 3-кә кадәр, пәнҗешәмбе көндезге 2-дән кичке 6-га кадәр. Бу вакыт кына әлбәттә җитми. Ужасно просто. Это вот приходишь, тут больше полдня торчишь, стоишь в очереди. Один единственный выходной, не знаю вот куда, не знаю, дома воспитанием детей заниматься, не знаю, тут в очередях стоять. Очень большие очереди. Не работают конкретно. Вот бегают из кабинета в кабинет, отфутболивают всех. Это же вообще невозможно. Сколько это можно продолжаться? Кадрлар җитешми дип аңлата җитәкчелек. Бер бүлектә 24 хезмәткәр эшли. Һәрберсенең карамагында ким дигәндә 6000 эш. На исполнении сейчас в отделе судебных приставов номер 1. Хәзер суд приставларының беренче бүлеге карамагында 122 000 эш. Май аенда башка бүлекләрне берләштерү сәбәпле безгә тагын 60 000 артык эш күчте. Тиздән тагын кыскартулар көтелә. Шуңа күрә чиратлар кимемәячәге көн кебек ачык. Сабырлыклары чиккә җиткән шәһәрдәшләр җитәкче ишеген шакырга мәҗбүр. Красильникова Альбина Васильевна. Нету там, ни человек нету. Вышла она? А как, вот 8:30 я там стою, никого нет. 3 человека не может быть такого образа. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хабибуллина, Айрат Закиров, яңалыклар. Агымдагы елда Шалыдагы дәүләт алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре 13 000 литр спиртлы эчемлекне кулланудан алган. Әлеге сан узган ел күрсәткечләреннән 3 тапкыр артык. Ялган алкоголь белән көрәш дәвам итә, инспекторларны алкогольнең составы гына түгел, аны сатуда булган проблемалар да борчуга сала. Яңа елда исә әлеге проблемаларны яңа система ярдәмендә хәл итеп булачак. 10 көн эчендә легаль булмаган алкоголь операциясы кысаларында инспекторлар 12 административ эш кузгаткан. Сатучылар алкогольне лицензиясыз, маркировкасыз һәм тыелган вакытта саткан. Составында алкоголь булган продукцияның даруханәләрдә һәм косметика кибетләрендә, башка сәүдә нукталарында саталар. Аларның барысында сатудан алу мөмкин түгел. Мы изымаем только... Без стационар булмаган сәүдә нукталарында этил спирты дип язылган продукцияны гына кулланудан алабыз, чөнки аны даруханәләрдә генә сатырга мөмкин. Кызганыч һәм косметик продукция дип аталучы шешәләрне кулланудан ала алмыйбыз. Закон буенча моңа хокукыбыз юк. Беренче январьдан ЕГАИС системасына кушылмаган сәүдә объектлары алкоголь продукциясын күпләп сатып ала алмаячак. 1 июньнән әлеге кагыйдә барлык сатып алучыларга да кагыла. Һәр сатылучы шешәдә бердәм система аша узачак. По республике Татарстан, наверное... Татарстан буенча Шаллы беренче урында, чөнки бездә сәүдә нукталары күп. Сатучыларның 80% системага кушылды инде. Шәһәрдә ЕГАИС системасын көйләүгә җайланмалар кайтарта башладылар. Бердәм система аша сатып алучы акцизы маркасы буенча эчемлекнең кайчан җитештерелүен һәм кайчан шешәләргә тутырылуын белә алачак. Хәзер алкоголь белән агулану очраклары сирәк түгел.
В интернет-системе и Интернет шелтерендә, телевидениедә бу хакта күп сөйлиләр. Сатып алучыларда мондай агулану очраклары булудан курка. Без сатып алучылар өчен эшлибез, шуңа күрә аларның эчемлекләрне мөстәкыйль рәвештә тикшерә алу яхшы гына. Әмма кассадан алынган чек буенча эчемлек турында мәгълүматны алар 1 июньнән генә белә алачак. они смогут смотреть. Эшмәкәрләр арасында әлеге системага кушылмыйча да алкоголь белән сату мөмкин булачак дип уйлаучылар бар. Лицензиясе булган эшмәкәрләр 1 январьга кадәр егоистсыз да күпләп алкоголь сатып алып кала ала. Әгәр яңа системага 1 июньнән соң да кушылмасалар, әлеге шешәләр касса аша узмаячак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. 8 ел урынына 10 ел. Сумбат Аганов нәкъ шул кадәр гомерен шәнечкеле тимерчыбык артында үткәрә. Казахстан гражданына карата Яр-Чаллы шәһәр суды 2005 елда хөкем карары чыгара. Ул Чаллы кешесе белән берлектә зур күләмдә наркотик матдәләр сату белән шөгыльләнә. Контроль сатып алу ярдәмендә оператив хезмәткәрләр аларның эзенә төшә. Нәтиҗәдә Агановны 10 елга кырыс режимлы колонияга утырталар. Ул үзенә карата дөрес хөкем карары чыгарылмады дип саный. Даими шикаятьләр яза. Нәтиҗәдә эшне кире каратуга ирешә. Сәламәтлек сулаган һавага бәйле, Чаллы исә бу өлкәдә мактана алмый. Сәнәгать предприятиеләре күп булу аркасында зарарлы газларда шактый бүленеп чыга. Хәлне бераз булса да яхшырту максатыннан ягулык салу станцияләрен рециркуляция системасы белән җиһазларга күрсәтмә бирелде. Ягъни нефть продуктларының зыянлы парларын йотучы махсус цистерна куйларга тиеш. Станциялар таләпләрне үтәгәнме, экологлар белән рейдка хәбәрчебез чыкты. Экологлар инде 2 ел рәттән станцияларда махсус цистерна куелу-куелмауын тикшерә. Әлеге җайланма нефть продуктлары парларын һавага мөмкин кадәр азрак таратырга ярдәм итә. Здесь, как раньше было, при разгрузке автоцистерны, никаких выбросов уже практически нет. Все увозится обратно на нефтебазу и оборотный цикл. Әлегә кадәр цистерналар булу мәҗбүри таләп итеп куелмаса, хәзер аларның барысы да әйләнә-тирә мөхит турында кайгыртырга тиеш. Город Набережные Челны постоянно присваивают как... Чаллыда һава шактый пычрак исәпләнә. Дөрес, ярты миллионлы шәһәрдә башкача була да алмый. Төп пычратучылар транспорт һәм ягулык салу станциялары. Бензин парлары организмга сулыш юллары аша үтеп керә. Зур күләмдә алар нерв, сулыш, ашкын итү системаларына зыян сала. Барыннан да бигрәк машина хуҗалары риск төркемендә. Чөнки станцияларга нәкъ менә алар еш йөри. Мы-то аромат бензина вдыхаем-то, водители обычно это, не задумываясь о том, содержит он какую-то вредность там или нет. Ну, честно говоря, об этом никогда не задумывался, первый раз от вас слышу. Надо посмотреть, что же мы так вдыхаем-то, аромат-то вредный нам. Чаллыда станцияларның күбесендә рециркуляция җайланмасы бар инде. Киләсе елга алар белән тәэмин итеш 100% булырга тиеш. Тәсәнханова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Чаллыда котыру авырулы эт баласы табылды. Ул эт баласын ветеринар лечебницага алып килгәч, эт баласы үлде. Авырудан ничек сакланырга хәбәрчебез ачыклады. Мастеровой сәхнәсендә янгын. Актерларга да, тамашачыларга да тиз арада эвакуацияләнергә туры килде. Чаллы татар драма театры кунаклар һәм бүләкләр кабул итте. Тагын да иҗади уңышлар насип булсын. Санаторий «Радуга» приглашает вас для оздоровления и активного отдыха. Телефон 71 41 96. Легендарный бренд Пьер Карден. Теперь и в Челнах. Только в салоне «Джентльмен». И только для мужчин. «Джентльмен». СМБК 1405. Иваново едет к вам. Выставка продажи ивановского текстиля в Набережных Челнах. Носки 20 рублей, подушка «Бамбок» 350 рублей, постельное белье всего 490 рублей. Цены пополам. ВЦ «Экспокама», Московский проспект, 140Б с 23 по 27 декабря. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 39 23 23. Цены наши не укусят даже. Довезем куда ты только скажешь. Служба заказа такси «Микс» 922 222. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Тулы бер автостоянкасы мәйданында карантин кертелде. Биредә котыру авырулы эт баласы таптылар. Хәзер шәһәр күләмендә профилактик чаралар уздырыла. Чаллыда соңгы тапкыр мондай очрак ел ярым элек Боровецкий урманы тирәсендә котырган төлке тапкач теркәлде. Инфекция хайваннар һәм кешеләр өчен дә куркыныч. Вакытында дәваламасаң, үлемгә дә китергә мөмкин. Котыру чиреннән ничек сакланырга хәбәрчебез белде.
Ай, папа пришел. Кытыру ширіне қаршы ветеринарлар урамда болған этләргә прививкалар ясый. Айрыша сакчы этләргә мондай куркыныч яны. Территорияга кытырган түлкеләр кирип этне тешләргә мөмкин. Барсик вакцинацияны ел сайын уза. Бүген дә ветеринарлар ул яшәгән урынны читләп үтмәде. Шулай ук якында урнашкан Кумыс поселогында яшәүчеләргә дә прививкалар ясаганнар. Тихо, Вас, тихо. Стой! Стой! Ул эт баласын ветеринар лечебницага алып килгәч, эт баласы үлде. Шуннан соң инде ул эт баласын без республиканский лабораторияга җибәрдек. Результатлары положительный булды. То есть бу эт баласы кытыру шире белән ширләгән. Андагы кешеләр кемнәр булган контактта, алар барысы да үз вакытында вакцинация алдылар. Тулы бер посты мәйданында карантин 5 декабрьдән кертелде. Хәзер биредә 60 көн дәвамында хайваннар йөрергә тиеш түгел. Шәһәрнең башка районнарында контроль астына алынды. Ветеринарлар пессимәчләргә прививкалар ясый. КамАЗ футбол клубының матбугат белән эшләү бүлегендә 4 ел буе Маруся кушаматлы песи яши. Аны олылар да, кешеләр дә үз иткән. Ветеринарлар вакцинаны аңа гына түгел, футбол клубының барлык хезмәткәрләренә дә кадады. Шулай ышанычлырак дип белгечләр. Чтоб никого она не укусила. Маруся бер кемне дә тешләмәсен өчен кирәк. Мәктәпкә бик күп балалар килә. Көн саен 700 кеше килергә мөмкин. Прививка ясаткач күңелебез тынычрак булыр. Вирус ширле хайван тешләсә генә түгел, аның селәгәе аша югарга мөмкин. Әгәр ул җәрәхәтләнгән тире яки яра урынына эләксә, вирус организмга үтә. Эт, песи яки төлке тешле икән, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Беренче 3 көн эчендә вакцина ясату мәҗбүри. Мондый вакциналар бушлай. Йорт хайваннарына прививкаларны елына бер каларга кирәк дип искәртә табиблар. Зубы целые, так что жить будет. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Мастеровой театрында спектакль вакытында көтмәгәндә янгын чыкты дигән хәбәр килде. Тамашачыларны да, актерларны да тиз арада эвакуацияләргә туры килде. Легенда буенча янгын сәхнәдә килеп чыга соңгы эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Мастеровой театры янгын куркынышы янаган исемлеккә кертелгән иде. Театрда тамаша караучыннан да куркынычмы? Хәбәрчебез ачыклады. Кар патша бикәсе спектакле башлануга 20 минут узарга да өлгермәде. Театр сәхнәсендә янгын чыкты. Актерларга да, тамашачыларга да тиз арада эвакуацияләнергә туры килде. Эвакуационный выход, мы все его знаем, у нас есть... Эвакуация юлының кайдалыгы безнең барыбызга да билгеле. Алар графикта да күрсәтелгән. Янгын чыкса кая барырга беләбез. Моның өчен җаваплы кешеләр дә бар. Монда өйрәнүләр театрда юкка гына уздырылмый. Мастеровой янгын куркынышы янаган биналар исемлегенә кертелгән иде. Тиздән бинанда балалар өчен чыршы бәйрәмнәре үтәчәк. Очень много возникает звонков от родителей, которые беспокоятся. Ата-аналар алдан шылтыратып белешә башлады. Алар спектакль барганда балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итә алырбызмы дип борчыла. Без ышанып әйтә алабыз. Барлык чаралар да күрелде. Нам была направлена информация в прокуратуру города, в исполнительный комитет города. Без биредә янгын куркынычсызлыгы тәэмин ителми дигән мәгълүматны прокуратурага, башкарма комитетка җибәрдек. Хәзер хаталарны төзәтү өстендә эшлиләр. Әлегә барлык таләпләр дә 100%-ка үтәлә дип әйтеп булмый. Директорны административ җаваплылыкка тарттык. Хәзер әлеге эш республиканың югары судында карала. Әлеге өйрәнүләр уздыруны театр директоры үзе сораган. Хәзер кагыйдә бозуларның күбесен төзәткәннәр инде. Сәхнә янгынга каршы махсус матдә белән эшкәртелгән. Янгын хакында өстәмә хәбәр итү җайланмасы урнаштырылды. Эвакуация ишекләрен киңәйтәсе генә калды ди җитәкчелек. Лисенханова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Шолы Татар драма театры үзенең 25 еллык юбилейын билгеләп узды. Бу зур шатлыкны урнаклашырга театрга күп санлы кунаклар җыелды. Театр яшьләр театры буларак 1990 елда оеша. 25 ел эчендә артистлар тарафыннан 94тән артык әсәр сәхнәләштерелде. Театр республикабызда гына түгел, Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә дә танылу алды. Репертуарда татар әдипләре әсәрләреннән тыш рус, француз, инглиз, япон һәм итальян драматурглар хезмәтләре дә урын алды. Юбилей кичәсе театрның ишек төбеннән үк башлана. Фойеда Болгар бию ансамбленең музыка уен кораллары килгән кунакларны милли көй белән каршы ала. Тантаналы кичә барышында Чаллы шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рамил Халимов, Татарстан Республикасы театр әһелләре берлеге рәисе Фәрит Бикчәнтәев, шулай ук Башкортстан һәм Татарстан театрларының җитәкчеләре артистларны котлап, Чаллы театрына бүләкләр тапшырдылар. Тамашачылар артистларга җылы теләкләрен җиткерде. Бу театр үзебезнең татар телендә булган күрә бик якын.
bütün spektakllerine yürüyüz. Teatr artistlerin, onların iştekçilerin, bütün bulgan işçilerin şu 25 yıllık jubiley kişisi bilen tebrikliyim. Onlara sağ selametlikler dileyim. Biz bu tiyatr bilen birge tutup birge östik degende bir keşe jilindeki iki imsek gibi. Çünkü bir zamanda tutup bir zamanda barlıkka keldik. Bir zaman kişiler, bir ruh kişiler fail minamında tüben kamıda yine de inşallah da birinci tiyatr barlıkka ketire başladı. Biz tüben kamıda birinci yüzümüzün avazımızı saldık. Kelgen sayın benim yüreğim verdiği turgan ayıbır ol, tiyatrın binası yok. No, bu menen iş idi banlarga men bilmeyim. Şol kadar şallı halkı bit bu matur zor şehirde bir 300-400'lik uğran bilen mine degen Tatar tiyatrını açıp jiberseler ol şehir içinde. Halk işinde o iskitkiç maturluğu. Teatr kollektivin prezidenti Rüstem Minnixanovning isminden Tatariston Respublikasi Madaniyat ministri Oyrat Sibagatullin tebrikledi. Ul rahmat xatini o'qidi. Ham kelajakda yangi teatr binosi bulduruga umidlar bog'ladi. Emirlerin bir şey yok. Bağlar meden müseler. Bağlar ustan sayın meden. Sahneler meden işleyeler. Allah verir oldu hakkında. Bunlara durup Şollu teatr ahillerine maqtovli isimler berildi. Teatrning bosh rejissyori Foil Ibrahimov fidakor xizmati uchun medali bilan bo'laklendi. Alsuha Bitdinova Tatariston Respublikasining ot qozongan artistkasi ismine loyiq bo'ldi. Filuza Kasayevaga madaniyatdagi qozonishlari uchun ko'krak belgisi topshirildi. Şollu Tatar Davlat drama teatri oldagi planlari bilan da o'rtoqlashdi. Yangi yildan so'ng kollektiv yozuvchi Zifa Qodirovaning yozmish sinov asari bo'yicha spektakl qo'yuga hozirlikni boshlab jiberashak. Rollar bo'lingan endi. Ilsiya Valulina, Razakirov, Yangiliklar. Яңа елга кадәр 9 көн калды. Мөгъҗизалар инде бүген куандыра. Теләкләр чынга аша хәрия акциясе дәвам итә. Бүген Кыш бабай 13 яшьлек Алия өчен яңа ел әкияте оештырды. Дед Мороз. Здравствуйте. 13 яшьлек Алия өчен иләренә Кыш бабай килү өчен бәйрәм. Кыз балалар церебраль параличы белән авырый. Тормышында күп нәрсәгә ныклы тырышлык белән ирешергә туры килә. Әмма сүзсез дә Алияның Кыш бабайны күрүенә никадәр куануы аңлашыла. Очень приятно. Первый раз в этом году нас поздравили с Новым годом так. Безне беренче тапкыр яңа ел белән шул рәвешле кутладылар. Өйгә Кыш бабай килде. Бу зур сөенеч. Чөнки үскән саен безгә каядыр чыгып йөрү авырая. Алия Гарри Поттерның фанаты Джоан Роулинг китаплары кыз өчен чын мәгънәсендә көтелмәгән куаныч булды. Кечкенә сеңлесе Амалия белән бергә алар яңа ел тылсымчысына ышана. Ул ел саен аларның иң ихлас теләкләрен чынга ашыра. Что он исполнил? Что мы поедем в Великий Устюг. Поедем. Мальчик, который остался жив. Инде 3нче ел рәттән теләкләр чынга аша хәйрия акциясе кысаларында Шоллы икмәге компанияләр группасы шәһәребез балаларының хыялларын үти. Бу вакыт эчендә яңа ел тылсымчысы 2000 артык кыз һәм малайны котларга өлгерде. Хәйрия акциясе 26 декабрь көнне көндезге сәгать 12дә Энергетик мәдәният сараенда зур бәйрәм белән төгәлләнәчәк. Бәйрәм тамашалары шулай ук Шоллы икмәгенең берничә кибете каршында да оештырыла. Барлык балалар да татлы күчтәнешләр алачак. Лейсан Ханова, Ксения Антонова, Айрат Закиров, Яңалыклар. Һәм спорт турында Шоллыда ир-атлар арасында волейбол буенча Россия чемпионаты алды этабының 2нче туры узды. Шәһәрнең Динамо командасы 3 уен уздырды. Волейболчылар Стәрлетамак, Уфа һәм Чабаксардан килгән командалар белән ярышты. Безнекеләр Стәрлетамак һәм Чабаксар уенчыларын җиңде, әмма Уфа егетләре белән көрәш кызу булды. Шәһәрдәшләр 2-3 исәбе белән җиңелде. 3 уен нәтиҗәсендә Динамо командасы 7 очко туплады. Россия чемпионаты алды турниры таблицасында безнең команда 13 балл белән беренче урында. Бүгенге менә шулар, яңалыклар белән сезне Роза Хабибуллина таныштырды. Сәламәт булыгыз.